Her ailenin tırmış kitabı üzünçe yazıla. Esselamu aleykum, hürmetli tamaşaçılar. Aileler bilen tanıştırışı, İge iltüşü yol tapşırığın başlayız. Min Saba rayonunun Sababaş avulunda yaşayışı Venera hem Minislam Min Haciflar ailesinde. Esselamu aleykum. Aleykümselam. Nehallerde yaşap yatasız Venera hanım, eydegiz mine başta tanışıp şiğiğali şulay bit mında bizning Sibir sanduğaçları şekillik bağlar tizip oturgan. Üzleri tanıştıralar mı? Eyde mine bu baştan başlayğali isimlerigiz neşit? Ruzil, Ildar, Sözükle Maria. Dilara, Enise. Dilus. Emil. Mine tanıştıkta indi subhanallah biz indi köbrek Venera hanım sizning bilen sileşirbiz. Şundan da her aile ol indi başta mehabetten başlanar şolay bit. Mine siz nişik tırmış qırıp jiberdigiz? Men özüm Kupmara rayonundan 38 yıl elek şoşı Sağbaş avuluna kilim bulup düştüm. İki bolay apkayttık Allah'a şükür. Bugünkü günde 8 anığımız var. 5 terbiyege algan balabız var. Allah'a şükür biz bik bäxetli. Бәхетле дип әйтәсе генә җиңел, әмма бәхеткә илтүче юллары урау булып чыга Минхаҗевлар гаиләсенең. 2006 yılını bik нык şiirlәп киттем мен. 8 ay boyu bik kata урттым. Ümit üzdüm уже тормыштан. Яшәү чыганаклар уже бетте. Һәм шул чакта мин нәзер әйттем. Әгәр дә исән сау сихәтләнсәм, балалар йортыннан бер бала алып кайтырым дидем. Гаилә башлыклары гариза язу махсус курсларда уку кебек беренче баскычны узгач, түземсезлек белән хәбәр килгәнен көтә башлый. Ниһаять ул көн җитә. Венера белән Минислам Алабугага юл тота. Скирип килүгә безгә әйттеләр дә, Настя инде жүгереп йөри башлады, әйбер җыя башлады. Әдилүсем бәләкәй, шулай гына бәләкәй, чәчләре җиткән балакайын кулыма алдым да, шулай күкрәгемә сыңды инде. Кулымнан да төшмәде. Шул көннән бирле ул минем йөрәгемә бик як. Ул вакытлар шулай искә төшергәч күңел тула инде, Венера ханым. Синең хәтердә түгелме соң, Настя? Мен анда бик сөйгәнем инде. Күкнең җиденче катында дисәк тә була инде. Алып кайттык балаларны. Әдилүс ул алып кайткан көнне үк мунча кертәбез. Дилүсем судан курка. Дилүснең судан куркуы тиз бетә, ә Настяның хәле мөшкелрәк. Балалар йортында өстенә кайнар су түгелеп пешкән була. Бик каты пешкән, мин телсез калдым инде. Шул көннән бирле без төрле больницаларга йөрүп, мин бу баланы рәтләдек. Әтисе белән Казаннарда нилә, һәм без бик рәхмәтле менә район үзәгендә эшләүче үзебезнең хирургыбыз Фәрит Латфуновичка бекте. Шушы баланы шул аякка бастырды. Аның тиреләр нитеп төрле җиргә ябышы бул карарлык түгел иде бу бала. Дөресен әйткәндә, һаманда күз алдымда инде бик бәләкәй булсам да инде ялгыш кына йөгелеп чыккан җирдән яңа кайнаган чәйник өстемә түгелде инде, шулай итеп. Аннары шуннан соң нәрсә булган бик хәтерләмим инде, но бик авылдан кичердем инде. Шул әнигә рәхмәт инде, аякка бастырды. Мин инде курыккан идем, теге егетләр дә каламас дип инде бик котлаулы инде менә. Настя инде хәзер кияүдә. Мәликә исемле кыз, Каюм исемле ул үстерә. Энесе Дилүс тә гаиләдә үсүенә бик шатлана. Иң беренчедән гаиләдә уңайлы булды, миңа уртак тел тиз таптым. Шул дуслар, алар белән тиз дуслаштым. Детсадта бик кызык иде, мәктәпкә киткәч тәгән бер үзем булмадым, гел дуслар белән йөрдем. Дилүсем инде минем мәктәпләрдә дә ул бик гел сөендерде. Олимпиадаларда, көрәшләрдә гел беренчелекне алып, бүтән ниләр белән мине сөендереп торды инде. Шул ягы бар. Безнең Дилүснең ул кайтып кермәде. Олимпиададан, көрәштән уку әйбәт булды. Мәрхәмәтле кешеләр күңеле игелек эшләргә ашкынып тора. Венера белән Минислам тәрбиягә тагын 3 бала алып кайта. Алар хәзер мәктәптә укый. Барысы да бик тере, хәрәкәтчән. Физрага йөрим анда. Физкультура яратасың инде, шапканыңны беләм. Тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Нинди түгәрәкләр анда бар сезнең?
Ой, безнең киләчәктә Акбарс төркеменә яңа уенчылар үсә икән, әйме Илдар? Әле синең Рузил абыең буламы, энеңме? Ул да йөриме? Син дә йөрисеңме хоккейга? Рузил абыең, Рузил абый. Ничек соң хәлләрең? Син ничәнче сыйныфта укыйсың? 3-нче. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсең инде син? Музыка, математика, татар теле. Мен Эмиль 5-нче класста укыйм. Рузил белән Эмиль Минхаҗевлар гаиләсендә оныклар, олы улларының балалары. Үземнең балаларда, малайларда кулларымнан бүтән эш килә. Аларга та киленнәрем шундый булып килде. Без ике килен дус тату яшибез, Аллага шөкер. Бер-беребезгә булышып дигәндә, әти-әниләр безгә булыша, без аларга булышабыз. Шулай яшәргә язсын. Менә алар балалар алдылар бит инде тәрбиягә. Аларга әни белән әти бик дөрес тәрбия бирәләр. Алар бик тырыш булып үсәләр. Эшкә дә, укуга дагын алар менә алдынкылар инде, Аллага шөкер. Эшне яратырга, әни безнең эшкә бик таләпчән инде, укуга да таләпчән. Менә ул безне укуга бик настраивать итә инде. Ирәтә булыша әйме? Нәрсәдер аңламасак, инде ул безгә булышып килә. Нәрсә әйтсәк тә ул безгә булышырга тырыша, аңлатырга тырыша инде. Менә хезмәт сөйгәнне, хезмәт сөйсәң бәхетле буласың имәнием диләр. Аларны төн уртасында сорасаң да улны әйтә алалар алар. Мин 3-нче класста укыйм. Мин музыкаль сәхнәгә йөрим, мәктәптәге. Ул нәрсә була инде син анда чыгыш ясарга өйрәнәсеңме сәхнәдә? Яхшы. Безгә дә берәр чыгыш шигырь сөйләп күрсәтмисеңме соң? Берәр белмисеңме? Беләм. Әйдә сөйләп күрсәт әле. Минем сезгә бер шигырем бар, ул безнең өчебездән. Яхшы, әйдә алайса. Без бәхетле, ник дип сорамагыз, чөнки без бит әти, әниле. Алар безнең өчен яши җирдә. Бирсен Ходай озын гомерне. Бер дә курыкмыйча бишебезне сыйдырдылар кочакларына. Рәхмәт сезгә, барсы өчен рәхмәт. Баш иябез сезнең каршыда. Йөрәтәсез эшкә, тәртиплеккә. Бернигә дә мохтаҗ түгелбез. Көндә тәмле ризык белән көтәбез нәгатисәнкәбез. Саулык бирсен, гомер бирсен сезгә. Безнең хакка бер үк яшәгез. Без телибез сезгә тигезлекне, онытмабыз шите сезне без. Субханалла. Мондый матур шигырь сөйләгәч ул чакмыйча булмый инде. Шигырьләрне үзе өчен генә дип Венера ханым да иҗат итә. Шул инде мин күңелләрем тулганда, бәйрәмнәргә ниткәндә шул балаларның туган көннәрен әзрәк шигырьләр үз телемнән чыккан, үз йөрәгемнән тулып чыккан шигырьләрне яңратырга яратам. Менә хәзер бүген дә әле иптәшемнең 60 яшенә язган берничә шигырь юлларымны укып китәм сезгә. Кадерләп һәм хөрмәт итеп мине, яшәвеңә мең рәхмәт. Гомерләрең озын булсын бәгърем, син бит җаным, миңа бик кирәк. Без очрашкан көнне гаилә башлыгы 2 улы белән эштә иде. Әйе, гаиләдә һәр кемнең үз урыны. Әни дә, әти дә, балалар да кирәк. Зур рәхмәт әти белән әниемә, чөнки алар безне бөтенебезне бишебезне инде кочакларына сыйдырдылар. Көн сайын алар безгә тәмле ризык белән көтәләр. Әти-әнигә бик зур рәхмәт әйтәсе килә, чөнки алар безгә ничә яшьтән инде үстерделәр, безгә ан керттеләр инде. Әниләргә иң зур рәхмәт тормыш биргән өчен, яшәргә өмет биргән өчен. Әни шулай ук эшкә өйрәткән өчен, аларның яратулары, мәхәббәтләре өчен. Рәхмәт әйтәсе килә әти-әнигә ул иң беренчедән безне алып кайткан өчен, эшкә өйрәткән өчен һәм бәхетле ясаган өчен. Алга табада Венера ханым, балаларыгыз, оныкларыгыз сезне сөендереп яшәсен.
шушындай 5 баланы құшағыңызға сыйындырған үшін бик зур рәхмәт сезгә. Әле опека бөлегендә Венера ханым белән Минислам абый тагын бер бала алырга да риза дип әйткәннәр иде. Бәлки ансы да булыр. Алланың рәхмәте белән, Алланың кодрәте киң, һәрбер бала үз ризыгы белән килә дип әйтәләр. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Саба районының Сабабаш авылында яшәүче Венера һәм Минислам Минхаҗевлар гаиләсе белән таныштырдык. Шуның белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.